Ике ир һәм бер хатын язмышы. Гаилә кыйммәтләрен барлауны максат иткән Рита операсын Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясенең опера студиясе Казан тамашачысына тәкъдим итте. Көлке жанрындагы әлеге опера беренче тапкыр 1955 елда Рим шәһәрендә уйнала һәм югары сәнгать яратучылар тарафыннан җылы кабул ителә. Әсәр исеме төрлечә үзгәртелсә дә, асылда эчтәлеге шул ук кала. Баштарак пират ире тарафыннан җәберләнгән Рита икенче тапкыр кияүгә чыга һәм яшь иреннән үзен өстен куя. Спектакль бик күңелле, шундай комичный минем персонажем Беппе, минем хатыным мине кыйный, мыскыл итә. Мин инде шундай мескен повар. Татарлардамы, башка халыктамы шул бер үк проблемалар. Менә без үзебезне уйнаубыз белән, җырлаубыз белән яшь кешеләргә хәзер күптән күрсәтсәк, без пример буларак булсак сәхнәдән, бәлки безнең тамашачы, үзебезнең тамашачы, бәлки аларның да акылларына керер, андый хәл көлке булырга тиеш. Беренче тапкыр Казанның яшь музыкантлары Рита операсын 2021 елда Мәскәүдә узган Россия музыка театрлары фестивалендә күрсәтте. Деницетти операсын бик сирәк кенә уйныйлар безнең Россиядә. Чөнки ул бер акт операсы, комическая опера, бер актлыгына, бер сәгатьлек кенә. Шуңа күрә аны менә уйнарга безгә БКЗда бик рәхәт. Безгә опера студиябызга бик рәхәт, чөнки анда итальян стильдә бар, мелодизм да бар, техника да вокальный бик көчле. Һәм таки уен шаян, фарс, трагикомедия дип әйтергә булаймы? Уйнарга актерлык сталыгында күрсәтергә бик күп мөмкинлекләр бар балаларга. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.